Тапшыруга килгән алдагы котлау сәламен дә укып китәм. Бүген безнең өчен бик кадерле һәм хөрмәтле булган яраткан әниебез, Газизә бекәебез, Нигъмәтуллина Рауза Хусаин кызы үзенең 80 яшьлек матур юбилеен каршылый. Әлеге онытылмаслык олы гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны кызы Галия Абдулҗалиловна, тормыш иптәше Наил, уллары Самир, кызлары Алина, кияүләре Валера, оныкчагыз Ева, улыгыз Джанша Абдулҗалилович, тормыш иптәше Фәридә, уллары Рафаэль, Ринат, киленнәре Олеся, оныкчаларыгыз Руслан, Алан һәм Даниэль, улыгыз Ришат Абдулҗалилович, киленегез Әлфия, оныкларыгыз Илнур, Илдар, киленнәрегез Райля, Алина котлыйлар. Аларның теләкләренә шулай ук кодаларыгыз Фатиха Забировна, Исмаил Абдулхакович, Казаннан Шамсуллиннар гаиләсе, Сызрань шәһәреннән Едихановлар, Волгоградтан Масаутовлар гаиләләре дә бик теләп кушылалар. Сөекле кешебез 80 ел элек Иске Кулатка районы Карамалы авылында якты дөньяга аваз сала. Олыгайып җитеп, сөекле әткәебезне очратып, матур гаиләләрен коралар. Бер-берисенә терәк һәм кирәк булып яшәгәндә, ике уллары тугач алар Новоспасское эшчеләр поселогына күчеп китәләр. Анда гаиләләренә матурлык һәм бәхет истәп, күркәм кызлары да дөньяга аваз сала. Гомере буе җиң сызганып, ит эшкәртү комбинатында лаеклы ялга чыкканчы әнкәй хезмәт сөрә. Кызганычка каршы инде 17 ел ул ялыгыз канат кага. Әткәебез якты дөньяны ташлап китте. Әмма ялгыз булса да ул авыр хисләр, сагыну һәм сагыш татымый. Чөнки янәшәсендә һәр вакыт без, 3 баласы, 6 оныгы һәм 4 оныкчасы бар. Әни, синең яшәү рәвешең, гаиләдә, кеше арасында тоткан урының, барыбыз өчен дә матур үрнәк. Гомерең буе син безгә таяныч, өмет, ышаныч булдың. Әтиебез белән балаларыңны пар канат астында, җылы ояда тәрбияләп үстердең. Без, улларың, киленнәрең, кызың, киявең, онык һәм оныкчаларың сине олы юбилеең белән котлап, шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Җылы аягың белән җирне тыеп, ышанычлы киңәшчебез, өебезнең яме булып, сәламәтлектә тиенеп яшәсәң иде. Газизыбыз безнең, тормышың шатлыклардан гына торсын, җаның тыныч, сәламәтлегең ныклы булсын. Бәхетле кешегә олуг юбилейлар насыйп була. Матур булып, олыгаеп, 70, 80, 90 тула. Быел безнең әнинең дә юбилее 80 яшы. Әниебез безнең өчен иң кадерле, изге кеше. Киң күңелле әниебез күпне күргән, күп кичергән. Әти белән тормыш корып, 3 бала сөеп үстергән. Хәзер инде әниемнең оныклары җиткән буйга. 4 оныкчасы да туган, тиздән алар җитәр туйга. Оныкчалар туенда да булсын әни урының түрдә. Гомер атың арымыша 100гә кадәр торсын үрдә. Сез булганда авылда бар, туган йортыбызда исән. Ялгышмабыз, син ул әни безнең терәгебез дисәм. Ә без сиңа озак еллар әни диеп сөеп дәшик. Балаларың, оныкларың белән бергә гөрләп яшик. Куанычлар гына алып килсен 80 яшең, олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез без барлык яхшылыклар бәйләмен. Хөрмәтле Рауза Хусаиновна, матур юбилеегез мөбарәк булсын. Балаларыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз.
коштай көләм. Син елмайганда, күңелем елмая. Син моңайганда, җаным моңая. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре. Иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре. Иң йомшак куллар, әни синеке. Иң туры йөрәк, әниемнеке. Иң җылы сүзләр, әнкәй сүзләре. Иң нурлы күзләр, әнкәй күзләре. Иң йомшак куллар, әни синеке. Иң туры йөрәк, әниемнеке. Аллаһка рәхмәт, әнием барга. Мин әни кызчык, әни син барда. Озын гомерләр сорыйм Раббымнан, әнкәй мин сине